Социаль селтәрдәрдә Башкортостан газеты мөхәррире Азамат Юлдашбаевтың бер фикеренә юлыктым. Башкорт теле укытучылары башка коллегаларынан айрыламы дигән һорау биргән ул. Һәм үзе үк җавап та язган. Әйе, башка предмет укытучылары теге яки был фәндән белем бирә, башкорт теле укытучылары милләт тәрбияләй. Килешмәй булмай, шулаймы? Ысынлапта, телде укытучыларга зур бурыч йөкмәтелгән. Улар балаларга белем генә түгел, рух, әхлак, милли үзаң өләшергә тиеш. Был сифаттарда киләсәк буынга һеңдерү алымдары бер генә рәсми дәреслектәрдә лә күрһәтелмәгән. Уны Мәрьям Буракаеваның тормыш сабактары китабында гына табырга мөмкиндер. Был әсбапты федераль стандарттарга ингәнме, инмәгәнме күптәр файдалана. Шулай да ханга хукмаусыларның да барлыгы әсендерә. Республика райондарының береһендә был китаптарды бөтенләй сыгарып ташлаулары инде башка һиммаслык хәл. Был вакыйга җәмгыятьтә кызу фикер алышу тудырды. Дәреслек авторы үзе был хәлгә карата нинди фикердә? Азат Галиуллин кызыкынды. Яйлау лагері Башкортостан рухиятында үзенчәлекле күренешкә әйләнде. Мәгариф министрлыгы тарафынан расланган программа республиканың берничә төбәгендә уңышлы тормышка ашырыла. Шуны игътибарга лаек. Яйлауда бер тапкыр ял итеп кайткан балалары унда кабат барыга атлыгып тора. Чөнки әсә телендә аралашудан тыш бындагы туганлык мөхитендә канда хакланганы, милли рух тойгыһы токана һәм ул малай кызларны бердәм ниятли итә. Ул 22 ел буена эшләй инде. Тыелды мин онда әйдәсе булып эшләнем. Авга 7 ел ялттым инде лагерда. Онда әйдәселәр безгә башкортлар нимә эшләй инде, уен уйныйлар, нимә нисек һөйләшәләр башкорт телендә. Башкорт телендә мәктәптә укырга тиеш тәртип итәләр. Яйлау лагере республика мәгариф системаһына бынан 25 ел элек индерелгән, тормыш сабактары нигезендә барлыкка килгән. Ул милләт дәреслеге тиһәң дә хата булмас. Был предмет аша бала ата-бабаһының үткәненә байкау яһай, киләсәгенә лә йогынты яһамай калмай. Атай-әсәй, олатай өләсәйләр мәктәбен тиҫтәләп, китапка һыйдырган дәреслек вакытында республиканың барлык мәктәптәрендә лә тиерлек укытылды. Максат бер мәдәниятле кеше тәрбияләү, ләкин юллар сакына икенчерәк. Һәр милләттең үзенең Ушинский әйтмешләй, башка мына Толстой, алар әйтмешләй, һәр милләттең үзенең халык педагогикасы бар. Һәм без тормыш сабактарны ошо халык педагогикаһына нигезләнеп эшләдек. Һәм бунан беркемгә лә зыян булманы. Ләкин һуңгы елдарда республика мәктәптәрендә тормыш сабактары дәреслеген укыту мәсьәләһе кискенләште. Ул кайбер белем усакларында башлангыч сыйныфтар өчен генә калдырылһа, икенчеләрнең уку программаһынан ул бөтенләй алып ташланган. Күптән түгел был хакта интернет киңлектәрендә лә язып сыктылар. Кемдер кайдалар китаплардан кәрәге лә юк дип сүплеккә сыгарып ташлаган. Был кылык халык арасында кызу фикер алышу ятты. Аңлы укытучы бына ошо тормыш сабактарын өйрәтергә тиеш. Иң тәүдә без үзебезнекен өйрәнергә тиешбез. Ул закон бозу дип исәпләнмәй. Чөнки мин моны ишеткәнем бар, Мәрьям апайга күптәр мөрәҗәгать итә. Татарстандан да, башка ниләрдән дә безгә лә шундый дәреслек язырга кирәк ине. Ул дәреслек һинең туган халкыңның нигенә материалына нигезләнгән, рухи хазинабызга бәйләнгән ул дәреслек. Әгәр дә һездә бар икән шундый хазина, әйдә языгыз. Ләкин күп милләттәр бүген шуны эшли алмай. Шул яктан безнең милләтебез искиткес бәхетле. Кайбер мөгаллимдәр тормыш сабактары дәреслегенең федераль стандартка инмәү менән аңлата. Янәһә закон буны тыя. Үкенче каршы бына ФГОС индергәннән һуң безнең кайбер классларда был дәресләр индерелмәй. Үкенче каршы. Әмма безнең өлкән классларда был дәресләр индерелә, укытыла. Башкала гимназияларының береһендә тормыш сабактары яисә башкорт мәдәнияте дәреслеген алып ташлау торганда һүз дә юк. Булырга ла тиеш түгел тей укытучылар коллективы. Был предметка ярашлы мәгариф учреждениеһы уку кабинетын башкорт халкының тормыш көнкүреше, рухиятенә тап килердә итеп җиһазландырылган. Мәрьям апай менән туранан-тура хезмәттәшлек иткәнгә, аралашканга күрә, мин был ниндәйдер безнең башкорт рухиятенә, башкорт дөньяһына федераль стандарттар кире йогынты яһайдыр дип уйламыйм. Ул күп осракта мәктәп администрацияһынан тора дигән фикердәм. Димәк, ул мәгариф учреждениеһы җитәкчесе игенә төшә. Белем усагының да укыту кимәленең торышы, гомумән уның яшәеше лә туранан-тура директорга бәйле икәнлеге һәркемгә мәгълүм. Бит һавак
ул бит тотыныш, ул бит тормыш менән бәйләнеш була. Шуның өчен без балалар менән иң тәүдә без нимәнән уларның менталитетына карап, уларның эске мәдәниятенә, гаилә тәрбиясенә карап һәм рух ягын бергәләп шул тормыш сабаклары дәресләре ашагында шул тәрбия эшен апарабыз. Әйткәндәй, уку әсбаптарының федераль стандартка индерелмәүе бер булһа, төбәк компоненты иһә икенче мәсьәлә. Әлбиттә, был мөмкинлекте файдаланучыларда юк дип әйтеп булмай. Абнаһына бер, өстәмә дәрес итеп булһа ла укытыла кайбер мәгариф учрежденияларында. 7 көн эчендә бирелгән 45 минутлык дәрестән дә ярайһы ук белем алып өлгерә балалары. Ул да бит бөтенләй укытмаудан мең артык. Был йәһәттән тормыш сабаклары дәреслеге үз ролен төвәл үтәйтеп аңларга кәрәк. Икенче сыйныф укучыларының фикерен тыңлаганда, улар дәрес нескәлегенә төшенә микән? Миңа өйрәтә тәртипкә, нәмәләр русска сөйләргә. Башкорт халык тарихы турында, дуслык турында һөйләй. Нисек дуслар менән аралашырга кирәк? Шуның турында ул безгә өйрәтә. Тормыш әхлак тәрбияләрен өйрәткән әсбаптарда сүпкә ыргыты осрагы күрше өлкәләрдә яшәүсе милләттәшләребез белән битараф калдырманы. Силәбеләр, мәсәлән, кәрәкмәй дип ташлаган китаптарын үз төбәкләренә ебәрүде һораны. Элегрәк күбе була торгайны. Хәзер йетмәй, без укытырга тырышабыз. Безнең яңа дәреслектәр булмала, икенчеләрдә без ташламаебыз. Шуңа ла безгә булганыңдың кадерен белү шарт. Әйткәндәй, әле Республика мәгариф министрлыгы тарафынан тормыш сабаклары яисә башкорт мәдәнияте дәресе буенча олимпиада үтәүен. Ләкин елдан-ел укучыларның кәмеүе мәктәптәрдә халык педагогикаһының тиешенчә өйрәтелмәүенә ишара. Әлеге лә баягы мәгариф учреждениеһы директорының үденнән тора. Әгәр ул рухлы икән, балалар да, гомумән педагогик коллектив та уның артыннан иярәсәк. Азат Галиуллин, Эдуард Гайнанов һәм Рөстәм Сәйфуллин, Абнай аңлатары.